Яшәгән бер кечкенә генә үрмәкүч. Ул бик яраткан пәрәүз өрергә, йөртеп торуга. Ул тирә-ягындагы матур чәчәкләр, ботаклар, челәмнәр арасында үзенең пәрәүзләрен сузып җибәрә икән. Ләкин аның пәрәүзләрен бөтенесенә дә ашап бетмәгән. Бер вакыт үрмәкүч янына күбәләк очып килә. Үрмәкүч, пәрәүзеңне бөтен ярый үрмә әле, минем канатларым зарарлы. Бал корты да килеп җитә һәм зарлана башлый. Чәчәкләрдә пәрәүз үрмә әле. Алар миңа нишләргә комачаулы. Нектар жарга ирек бирми. Аннары кош та зарланды. Синең пәрәүзең миңа оя керергә комачаулый. Үрмәкүч кәефсезләнә. Аның эше бер кемгә дә ошамый. Өенә кереп кача һәм аннан бүтән чыкмаска карар кыла. Ишеп яңгыр ява. Кинәт ишетә, кемдер шакыра. Ярдәм итегез, мин хәзер егылам. Кечкенә чебеннең канатына яңгыр тамчысы тамган була. Ул чак эчеп бара. Үрмәкүч шул арада чабып чыга. Үзенең пәрәүзләрен сузып җибәрә. Тикәү чыбын, сине минем пәрәүзем татаучак. Шундук сикерә чебен. Рәхмәт сиңа, үрмәкүч, мин барсына да сөйләрмен, ничек син миңа ярдәм иткәнеңне. Игътибар, дуслар, мине үрмәкүч яңгырдан коткарды. Ул бик әйбәт, аның пәрәүзләре бик яхшы. Шул вакыттан башлап үрмәкүч үз пәрәүзен үрә. Аңа барысы да рәхмәтле.